TMTV. Февраль, март, апрель, май. Ишетәсезме җәничек тиз якынлаша. Яшьлек тавышы хит парада шулай тиз килеп җитте. Әле 7 көнлек кенә очрашкан булсак, бүген инде мин Диана Таҗетдинова сезгә кабат хәерле кич дип дәшәм. Мин хит парадыбыз нәтиҗәләрен чыгарырга әзер. Яшь талантларны барлап, җырлар тыңлап, шимбә кичен безнең белән уздырыгыз. Киттек. Яшьлек тавышы кагыйдәләрен беләсез инде. Атна дәвамында иң аз тавышлар җыючы резидентыбыз белән сау булашабыз. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Карыйбыз. Якты йолдызлар, еракка дәшә, барда якында сиңа янәшә. Хыял канаты үсә иңнәрдә, тормышка аша. Бик күкләрдә бәхетеңнән иң нурлансын, кичәр елган ерак юл алсын, сүзләреңнән шәрбәт таралсын, дошманнарың дус булып калсын, йөрәгеңне тыңла хыялларда, шунлашсын якты уйларда, язмышыңа бүген үзең хуҗа, барысы да синең кулларда. Яшьлек тавышы хит парады яңа талантларны барлап, аларны сезгә тәкъдим итеп тора. Ягез, бүгенге премьераны карабызык. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сүндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт кенә. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да.
Бүген, ягъни 3 февраль көнне Америка Кушма Штатларында кишер торты көне билгеләп үтелә икән. Әлеге уңайдан без җырчылар белән экзотик ризыклар хакында сөйләшергә булдык. Мисал өчен, хит парадыбызда карлыган кара була дип җырлаучы Раил Хакимовның төлке һәм кондыз итен ашаганы бар. Әле ни аерылмый да, ләкин тәмле дип истә калган ди ул. Бөрілген қызыл бұғла, ярыларыңды ятлар аса, жүрекке яра бұла. Ярыларыңды ятлар аса, жүрекке яра бұла. Син минем, бөрілгенім син минем, парылғаным өзәгімді, үздірәсің син минем, біргенем син өзәгімді, үздірәсің син Парылғанда ашарбыз, бірілгенде ашарбыз. Парылғанда бірілгенде, бірге матур яшарбыз. Парылғанда бірге матур яшарбыз. Парылғандай, бірілгендай, бірге матур яшарбыз. Бірге матур яшарбыз. Илнур Мифтахов елга 1 тапкыр булса да экзотик ризык фондю ашы икән. Миңа аны тормыш иптәшем пешерә. Аны әллә ничә тапкыр ашаганы булса да ияләшеп бетә алмыйм. Бик тәмле ул. Минем өчен һаман экзотика дип сөйләде җырчы. Илнур, без тәмлелеген тойсын өчен кунакка дәшәргә кирәк. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашыклар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашыклар йөрмә әле,
болып қонсаң, өзім сиңа шәшәк атармын, яшәу берген бәхетім деп, сине атармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Жылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булармын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып бар йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Әти-әни җыры белән хит парадыбызда катнашучы Чулпан Әхмәтҗанова узган елны Кытайга барып милли ризыкларны ашаганнан соң бөтенләй тавышсыз калган була. Бер ай эшли алмадым дип искә алды башкаручы. Ә үзе ул традицион ризыклар пешерергә яратса да, аларга үз серен кертеп җибәрүен белдерде. Мин бик тәмле пешерәм ди җырчы. Минем өчен чиксез зур шатлык, нурлы караш, киңәш акыл сүзе, күңел өчен үзе бер сафлык. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы, йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Озын гомер, сәламәтлек телим, ямле булсын һәрбер көннегез, күмелмәсен еллар авазына, чәчәк атсын тормыш гөлегез. Әти-әни назын тоеп яшәү, бәхетемнең зурдан зурысы, йөрәгемдә сезнең өчен яши, хөрмәтемнең чиксез олысы. Гөрләп, яшигәле җырлап, уран түрдән күңел түрендә, әле дә ярай сез бар диеп һәр чак, кабатлыймын менә бүген дә. Әти
тоеп яшәү бәхетемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең чиксез олысы яшәү бәхетемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең чиксез олысы хөрмәтемнең чиксез Рузилә Шамкаева ашаган ризыгына бик җитди карый. Аның өчен ризыкның экзотик булуы түгел, файдалы булуы мөһим. Мин дөрес туклану яклым. Һәм сезгә дә моны киңәш итәм дип Рузилә. Аның киңәшенә колак салыргамы юкмы үзегез хәл итегез. Һәм әлбәттә Рузилә өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Бар булганым минем бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Өзелеп сөям бәгърем мине сине. Цезария Саид үзе төрле экзотик ризыклар пешерергә ярата. Мин һәр вакыт экспериментлар ясыйм. Бер-берсе белән бик туры килеп бетмәгән әйберләрне кушып, тәм-томнар пешерәм дип кызыктырды Цезария. Дуслар, аңа кунакка барсагыз, кыяр белән бергә пешкән кишер салатын ашарга да мөмкиндер. Сак булыгыз, телегезне йотуыгыз бар. Хыялымда
yanında canı koyum, senin yanında canı koyum. Көңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Алға барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Güzellikке таң қалабыз, алсы таңлар атқанда. Күбәләкләр қауыштыра бір-бірсін таба ярлар. Туялмайсың миңа қарап, мен сені генә ойлайым. Хыялымда жанна пайым, сенің янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда жанна пайым, сенің янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Кирпекләреңә тамамын җәйге яңгырлар булып, уйларымнан гел китмисең төшләремдә син. Җырларымның иң моңлысын сиңа төбәп багышлыйм. Хыялымда синең янда йөримен мин көн саен. Уялмыйсың миңа карап, мин сені генә ойлыйм. Хыялымда жанна пайым, синең янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда жанна пайым, синең янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда жанна пайым, синең янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Хыялымда жанна пайым, синең янда жанна пайым. Күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Айнас Аухадиев экзотик ризык ашаганым юк дип кырт кисте. Миңа үзебезнең гадәти эчпошмакларыбыз кыш теле якынрак ди ул. Ә менә экзотик җиләк-җимеш булып саналган ананасны ул ярата. Ләкин ул хәзер үзебезнекенә әйләнеп бара инде дип килде. Син еракта калдың дип моңланучы Айназның җырын тыңлыйк. Сөю күперендә ялгызым мин, искә алам һәр бер мизгелне. Кабатланмасалар һич бер вакыт, син үтердең минем киселәренә. Син еракта калдың, ерак язда, мин күрмәдем сине күземә. Кышка таба атлыйм киң урамнан, карлар ява яшьле күземә. Син еракта калдың, ерак язда, мин күрмәдем сине күземә. Кышка таба атлыйм киң урамнан, карлар ява яшьле күземә.
Yazmış bergen en zor bölek edin Şın yürekten seni yarattım Ayrılışın gazabından yadıp Jırım bilen könlüm yuvattım Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben girmedim seni gözüme Kışka taba atlayım keng urandan Karlar yava yaşlı gözüme Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben girmedim seni gözüme Kışka taba atlayım keng urandan Karlar yava yaşlı gözüme Sündü singa bulgan şaşkın hisler Süyü biz kökten katire Barlık hüpkem yaşım bilen tama Yatıp kalamın su gözlerde Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben girmedim seni gözüme Kışka taba atlayım keng urandan Karlar yava yaşlı gözüme Sen yırakta kaldın yırak yazda Ben girmedim seni gözüme Kışka taba atlayım keng urandan Karlar yava yaşlı gözüme Kışka taba atlayım keng urandan Karlar yava yaşlı gözüme Karlar yava yaşlı gözüme Бар татар милләтенә үзенең хыялы икәнен җиткереп, хыялы егет дип җырлаучы Ленар татар халык ашларына хыянат итмәвен белдерде. Миңа токмачлы аш булса җитә. Әллә нинди тараканнар, пешмәгән әйберләр кирәкми ди ул. Мин бит пешерә дә белмим дип өстәде җырчы. Ярый, Ленар, барысы да вакыты белән булыр. Ашарга пешерергә дә өйрәнерсең, экзотик ризыклар да ярата башларсың. Әлегә клибыңны карыйк. Яшьлек тавышы хит парадының экзотик чыгарылышында 3нче урынны киләсе резидентыбыз яулый. Карыйбыз. Көзге кебек тип-тиге сулардан Текер жибымда мин жилдерем Барсы белән ғарур исәлләшеп Башым кагып сәламнәр бирәм Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җиплүләре минем кулларда Яшәүләре ничек рәхәт Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җиплүләре минем кулларда Миңа Минимуллин диеп түгел Гази Нурыч диеп дәшәләр Начальниклар барсы кул астында Тыныч кына эшли бирәләр Без ясаган диван урыннарда Матур машиналар төзелгән Сабыйларга шатлык өләшәбез Барысы да рәхмәт йөзеннән Нурыч диеп дәшмә хуҗам Уяндым да киттем йокымдан Эш урындарымда арып китеп Йоклап китеп дөньям онталган Урамда көчле генә халык Плакатлары тотып басканнар Минем мескен лада семерканы И
эвакуаторға бет алғаннар. Қиялы егет яңағына, айнығандай болдым түсімнен. Башны осқа идім уйлап тұрам, кетемінде дейіп түсімнен. Қойжам шулшақ дәрші балды мені, қолға затлы ашқыш тұткырды. Әне тігер жип сенікі дейіп, яқшы ішің үшін затруды. Яшәүләрі нишік рәхәт екен, қолда дәулет һәм күш булғанда. Барысы да көзге қарап тұра, жипүләрі минем қоларда. Барысы да көзге қарап тұра, жипүләрі минем қоларда. Жипүләрі минем қоларда. Альберт Исмаил белән Оксана Ильюк дуэтына да чират җитте. Альберт Исмаилны барыгыз да беләсездер. Ул башкалардан үзенең ординар булмауы белән аерылып тора. Җырчы егетнең 8 аяк осьминог ашаганы бар. Гадәти тозланган банклардагы түгел, ә нәкъ менә яңа гына тотып кыздырылганын. Бик тәмле ди егет. Көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Котлыйбыз. Qaylarda canıyım qaylarda Yürüdün ömrüm boyuna Nega seni men görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Nega seni men görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Koylarda, koylarda, koylarda Yıldızlarda melle oylarda Qala yazgansın bit yatlarga Sala yazgansın bit tutlarga Qala yazgansın bit yatlarga Sala yazgansın bit tutlarga Min yirak ellerde yürgenmen Sen barlığımni bilmegenmen Hazırgina şunu anladım Tün yuqalarımı uladım Hazırgina şunu anladım Tün yuqalarımı uladım Koylarda, koylarda, koylarda Yıldızlarda melle oylarda Qala yazgansın bit yatlarga Sala yazgansın bit tutlarga Qala yazgansın bit yatlarga Sala yazgansın bit tutlarga
Ерак Арабстанда ял иткән вакытта дөя сөтен эчеп караган һәм шулай капса дигән милли ризыкларын татыган. Ул милли ризык дөге һәм иттән ясала. Теләк булса пешереп тә карарга була дип сөйләде җырчы. Әлеге ризык тәмлеме юкмы әйтә алмыйм. Ә менә Дауа җырына төшерелгән клипны без бергәләп карый алабыз. Игътибар экраннарга. Һәм ниһаять абсолют лидер хит парадыбызның беренче урыны. Bizde yolg'ishdiq, ikimizning de bor yolg'ish. Bo'lmasam uyda umrimda men bo'sh tovush. Qovushib bo'lmadi balki shunday yozmish. Nega unuta olmayman ko'ngilda nega sog'ish. Balki endi biz sening bilan tanishqina. Balki uchrashib bo'lmas bo'lsa yolg'ishqina. Balkilar bo'lsa ozroq bo'lar edi hislar toshqini. Qizg'anishga qarshi qoldi tik yushqini. Jonim deb aytirganda endi bo'lar qiyin. Muhabbat kimgadir shoir, u kimgadir o'yin. Endi kirmas qo'yin ammo sening jili qo'yin. Bu dunyo ko'rmas demak bizning baxit to'yin. Demak shulay yozgan endi, demak shulay kerak. Yaratam deb aytmasam da seniki edi yurak. Balki qichqirar edim kirib ko'krak. Onasam bilib bo'lmaydi yozmagan demak. Tazam ortunda motor edib qor yog'wa. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'wa. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Turdim yonimda motorim. Tamli etib yiqlayib et menim ko'z nurim. Uyatası kelmedi kime şol sezmi. Hayırlı irtedi menim batırım. Koydum dertlimim tenne saflandırdı su. Yana gün oldunda kişi bulamın iman su. Yanımda sılıvam uyanıp kele oğlum. Bismillah deb ayt hamım var senin yolun. Etkey tezrek namaz yokudan hayırlırek. Bu boylık bütün dünya boylığından kubirek. Bizning işler ko'p etken keyne sen up. Siz yılmaysanız qolganları buluşup. Tikaliga bu bora tik menim xiyolg'ina. İnşallah xayollarim shimborliq qoshqina. Tanish bo'lmasak da ko'nglim seni sog'ina. Sehrlar sinali meni sening qarashqina. Tazam ortunda motor edib qor yog'wa. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'wa. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Tazam ortunda motor edib qor yog'wa. Tik nedir mungsu kabi kapak bulan havo. Chunki ko'nglima jonima kerak menim davo. Adamga kerak bo'lgan kabik suygani havo. Татар эстрадасының иң экстравагант җырчысы буларак карар чыгарам. Экзотикага тартылырга, аны булдырырга, аны ашарга кирәк. Шул вакытта гына тормышыгыз якты төсләргә бай булыр дуслар. Ә бүгенгә экзотик чыгарылышыбыз тәмам. Икенче атнага очрашырбыз. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар юламы калмагыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.